Иртәнге тапшыруыбызның беренче сәламе Урта Терешка авылына аша. Буган үзенең дәртле, шау чәчкәле җәй аенда килгән 20 яшьлек матур юбилеен гүзәл кыз бала Шамионова Венера Марсовна каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны әтисе Марс Мунирович, әнисе Розалия Мингашевна, энесе Айдар, бабасы Мөнир Закирович һәм барча туганнары да котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Субханалла, нурлы йөзле, тулы айда ягымлы карашлы балабызга, якты дөньяга килгәч, исем озак эзләргә туры килмәде. Ныклап икебезгә дә ошаган балакай Венера дигән исемен җисеменә туры китереп алды. Бар якыннарга да курчак, безгә җан бәгырне өзгән сабый, әби бабасы өчен ул иң яраткан онык булды. Үзеннән соң туган энесе өчен бик кадерле яраткан апа да өстәвенә. Аның үсеп җиткәнен дә без сизмәдек дияргә кирәк, чөнки ул бер генә дә үскәндә безгә авырлык китермәде. Әти-әнисенең тырышлык куеп, авырлык белән килгән малының кадерен дә белеп, ул укыганда да, һөнәри белем алганда да артык иркәләнеп нидер таптырмый. Киресенчә, безгә күрсәтмәскә тырышып, һаман безнең өчен кайгыртып яши. Мәктәпне тәмамлап, медицина тармагына гомерен багышларга максат куйды. Шәфкать тоташы һөнәрен тырышлык белән бүген дә үзләштерә. Аның җылы йөрәге, олы, киң күңеле моңа нык ярдәм итә. Күз карабыз хәленнән килгәнчә әле безгә дә ярдәм итәргә тырыша. Балакайыбыз, күзләребез генә тимәсен иде үзеңә бер үк. 20 яшендә син тиешле үрләреңне яулый алдың. Бүген янәшәңдә булып сине аеруча җылы кушып алып рәхмәт әйтәсебез килә. Бу дөньяга туганың, безгә әти-әни исемен йөртергә мөмкинлек биргәнең, шундый олы җанлы, мехрибанлы булганың өчен. Аллаһ Тәгалә бар эшеңдә дә җиңеллеген бирсен иде. Без беләбез, син бик кеше хәтере саклый торган, күңелләрне рәнҗетеп сүз әйтми торган балабыз. Ләкин соралуыбыз бер генә, үзеңне сакларга тырыш. Бу якты дөньядан ямь, тәм табып яшә. Тормышың шулай алыга да чәчәк атсын. Үз мәхәббәтеңне очратып, яратып һәм яратылып яшәргә язсын. Без синнән мең риза кызыбыз. Венера диеп иртән кулга телефон алам. Исәнме икән, ашадымы, укудамы дим балам. Көндезен һаман синең без исемеңне әйтәбез. Бераз ял иттеме икән, әткәң белән сөйлибез. Балакаем, күз нурыбыз, алтыныбыз безнеке. Гомеркәең тыныч үтсен зинһар иде синеке. Әти-әни туган өйдә ачык гөл капкалары. Сине көтәбез без анда сагынышып һәр таңнары. Котлы булсын юбилеең, бәхетең ташып торсын. Юбилеең хөрмәтенә бүген табын кырылсын. Кадерле Венера, якыннарыгызның изге теләкләре чынга ашсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерегез. Яшәүләремнең бар мәгънәсе иң кадерлесе бала икән. Җанатуың, яратуың бәхет булып тама йөрәктән. Кызым минем алтын кашым, газизем назлы каям. Дөньяларым сине булганга, ямьле бит балакаем. Кызым минем алтын кашым, газизем назлы каям. Дөньяларым сине булганга, ямьле бит балакаем. Яшьлек чәчәккә күмелгәнедә, Хода итте сине миңа бүләк. Уйнап көлеп, кояш нурында, янымда очканы сине күбәләк. Кызым минем алтын кашым, газизем назлы каям. Дөньяларым сине булганга, ямьле бит балакаем.
şükürler etem. Бәхет теләп күзләрем ачам, ярый әле кызым бар дип, яратып балакаемны кочам. Кызым минем алтын кашым, газизем назлы каем. Дөньяларым сине булганга, ямле бит балакаем. Nazlı kayam, dünyalarım seni bulğanğa, yemle bit balakayım. Dünyalarım seni bulğanğa, yemle bit balakayım.